Здравствуйте! В эфире Тулпар ТВ и Илишевские новости. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тулпар ТВ каналында Илеш телерадиокомпаниясе сезне сәламли. Студияда Алина Хадимуллина. Бүген безнең тапшыруда. Вымпел 2019 районда һәр елдагыча иң егәрле һәм тырыш кыр батырларын бүләкләү чаралары оештырыла башлады. Тәүгеләрдән булып күчмә Вымпелга урожай җәмгыяте уңганнары ия булды. Шәшү һәм башка кыр эшләре барышы һәм җәйге лагерьлар торышы мәсьәләләре чираттагы оператив киңәшмәдә каралды. 01 хәбәр итә, районда янгын чыгу очраклары күбәя, сак булыгыз, дип кисәтә янгынга каршы отряд начальнигы Захид Шайхетдинов. Иң яшь бию йолдызлары сәхнәдә балкый. Районда традицион җиз үкчә бию конкурсы узды. Туган җирем минем район фестивале сезнең алда Илеш телевидениесе һәм Маяк редакциясе коллективлары чыгыш ясый. Авыл хуҗалыгы тармагында тырыш хезмәт куйган, югары нәтиҗәләргә ирешкән алдынгыларны бүләкләү күркәм традициягә әверелде. Районда Шәшү 2019 кампаниясенең старт алган мәле. Хуҗалыкларда шәмле хезмәттә кайнаган механизаторлар арасында һәр елдагы шәһәр 5 көн саен алдынгылар билгеләнеп барылачак. Моны хезмәт кешесе үзе бик тә көтеп ала, эшләргә стимул бирүен әйтә. Узган тәүлектә беренче җиңүчеләребезнең исемнәре билгеле булды да инде. Племзавод урожай җәмгыяте механизаторлары Рифат Юсупов ДТ-75 тракторына тагылган кәтүк белән 299 гектар җир эшкәртсә, Азат Зарипов НТЗ-1221 тракторы белән 240 гектарда чәчү эшләре башкарган. Алар икесе дә агымдагы атна нәтиҗәләре буенча җиңүче дип табылып, Вымпел һәм Акчалата премияга лаек булды. Район хакимиятендә авыл хуҗалыгы тармагы хезмәткәрләре, район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Нәбиев, идарә белгечләре, хуҗалык һәм крестьян-фермерлык хуҗалыклар җитәкчеләре һәм район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашлыгында узган оператив киңәшмәдә басучылык һәм малчылык тармагына кагылышлы сораулар каралды. Иң тәүдә сүзне район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Нәбиев алып, Шәшү 2019 кампаниясының бүгенге көндә район буенча ничек алып барылуы хакында бәян итте. Басучылыкка килсәк, бүгенге көндә безнең 5461 гектарда җир чәчелде. Рост көндәлек рост 2748 булды. Бүгенге көндә безнең 41 агрегат эшкә чыкты бит инде. Если соңга тукталсак, безнең районда бөтенесе 82 агрегат, бүгенге көндә эшләй 41 агрегат. Бүген иртәнгә шулай иде, көн эчендә 56 агрегатка әйләнде. 56 агрегатка полный агрегатлар белән бүгенге көнне 2 смена белән дә бөтен агрегатта чыккан. Партизда 5 агрегатның 5-се дә эшләй. Илештә 4 агрегатның 4-се дә эшләй. Мусагәрәйдә 5 агрегатның 5-се дә эшләй. Маякның 5 агрегатның 5-се дә эшләй. Шуннан соң урожайда 7 агрегатның 7-се дә эшләй, круглый сутки. Гайнетдиновның 5 агрегатның 5-се дә эшләй. Фермер безнең Хасанов. Калганнарда агрегатлар чыгып, 82 агрегатның шешәсе 56 агрегат. Безнең шешәсе 67 мең гектар җир. Бүгенге көнне, если без планда каралган 12-13 көндә чәчер өчен көнне 5 мең гектар җир чәчәргә кирәк. Если бу 82 агрегатта чыгытса, шушы темпны тоталарбыз дибез. Бар хуҗалыкларда бүгенге көнне 5 агрегат, 6 агрегат булып, 1 агрегат белән эш башкарган. Агрегатларга килсәк, шушы тәшәр световой день полностью использовать ителмәй. Безнең техника чыга онда 8-нче апта туктай. 8-нче апта туктай, караңгы битендә 10-нче апта, 10-20 минутта. Шуңа бүген менә более-менее 2-нче көн ныклап чәчә башлаганмын. Бүгеннән әзерләп, бу калган агрегатларны чыгарып бетердек. Бар безнең колхозлар әле баранование бетмәгән. Хәзер бер тапкыр баранование үткәрәбез, аннан соң культивация кертәбез. Бу если инде зур объем калмаса, кертегездә культивация артыннан чәчә башлый. Көннән-көн җил исә, безнең җилләп бара.
влага болмай. Шуңа тизрәк бу эшне оештырса иде. Соны карап торган шушы чәчү. Орытоба сөз район ауыл хуҗалыгы идарәсенең баш зоотехнигы Илнар Галимхановка бирелеп, ул чыгышын хуҗалык маллары сараласы җәйге лагерьларның бүгенге торышы хәле хакында бәян итүдән һәм кыскача анализдан башлады. Илнар Мулланур әйтүенчә, районда 20 җәйге лагерь эшләячәк һәм аларның ремонт эшен 5 майга тиклем төгәлләргә кирәк диде ул. Орытоба 6 майдан график нигезендә маллар асраласы утарларны тикшерү күз уңында тотыла дип тәэстэде. Шулай ук сөтнең хакы түбәнәя. Әйтергә кирәк, бу турыдан-туры аның сортына бәйле. Сөт линиясе һәм универсаль сау станциясе урнаштырылмаган фермаларда сөтнең югары сортлысын көтүп булмый диде Илнар Мулланур һәм Максим Горький Мусагарев исемендәге хуҗалыкларга бу җиһазларны үзләренә алып урнаштыруны киңәш итте. Шулай хуҗалыкларга электрлык көтүче, ягъни электропастух алуның кирәклеген дәлилләде. Киңәшмәне район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин сорау-җавап алу белән алып барды. Уважаемые телезрители, из-за степных пожаров на юге и на юго-востоке Забайкальского края пострадали 17 населенных пунктов. Огонь уничтожил 99 жилых домов, 35 надворных построек и 12 животноводческих помещений. Число жителей, которые потеряли жилые дома, превысило 400 человек. Травмы получили 29 человек. В Республике Башкортостан с 5 апреля зарегистрировано 757 случаев горения сухой травы. Только за прошедшие сутки на тушение травы и мусора выезжали 83 раза. В результате уничтожено 9 строений. Общая площадь горения составила более 4500 гектаров. В нашем районе с начала года произошло 19 пожаров, что более чем в 3 раза больше по сравнению с тем же периодом прошлого года. Только за истекшие 3 дня произошло 9 пожаров и загораний. Из них 1 пожар в надворных постройках и 8 случаев загорания травы и мусора. Причиной почти всех загораний травы и мусора явилось неосторожное обращение с огнем, безалаберность и халатность самих людей. Люди зачастую переоценивают свои возможности, легкомысленно относятся к обращению с огнем. Например, сжигают сухую траву, мусор в ветреную погоду. Когда ветер раздувает огонь до масштабов пожара, они оказываются бессильны перед этой бедой. Много пожаров происходит и от шалости детей с огнем. Родители должны прививать детям меры пожарной безопасности, предупреждать о недопустимости игр с огнем. В связи с происшедшими пожарами хотелось бы остановиться на одном неприятном явлении, которое особенно распространено в районном центре. В случае пожаров и загораний население сейчас не стремится помогать попавшим в беду, а начинают снимать происходящее на мобильные телефоны. С момента поступления сигнала о пожаре до прибытия пожарных подразделений происходит определенное время, и пожар может разрастись до больших масштабов. А ведь в начальном этапе загорания можно было бы ликвидировать и подручными средствами. Хочу призвать людей не оставаться равнодушными к чужой беде, так как никто не застрахован от этого. В следующий раз вы сами можете оказаться на месте пострадавших. Уважаемые телезрители, в связи с устоявшейся сухой погодой, будьте особенно осторожны при обращении с огнем. Предстоят длинные майские праздники. Я желаю всем, чтобы праздники прошли удачно и без происшествий. Благодарю за внимание. Пап, зачем ты каждый год идешь сжечь сухую траву? Кто сказал, что так надо? А если сгорит лес и наш дом? Ты не успеешь меня спасти. Остановись, не поджигай сухую траву. Традицион рәвештә быелда халыкара бию көне алдыннан район мәгариф бүлеге учреждениесе балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр арасында җиз үкчә 2019 район бию конкурсы оештырды. Агымдагы елда ул Башкортстан Республикасының оешуына 100 ел һәм Башкортстанда мәктәпкәчә белем бирүгә 100 ел тулуына багышланды. Сәхнәдә зоналарда җиңү яулаган, иң-иңнәр дип билгеләнгән 16 балалар бакчасының бию коллективы чыгыш ясау бәхетенә иреште. Әйтергә кирәк, быел да катнашучылар конкурска җитди ныклы әзерләнгән, берсеннән берсе матур,
күз явын олардай костюмнар тектірген. Заманча оригинал биюләр әзірләп алып келген. День и ночь в своих мечтах летала
Һәр биюне жюри әгъзалары бәяләп барды. Җиңүчеләрне тәбрикләргә сүз район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашаповага һәм бүлекнең әйдәүче белгече Лиза Әхәдуллинага бирелде. Танцы, ребята, это вся жизнь. Через танцы мы с вами удивляемся. Мы показываем свои эмоции, свои внутренние состояния. Поэтому мы сегодня с вашими родителями, с вашими близкими сидели вот в этом зале и любовались вами. Любовались вашему творчеству, вашему умению. Как красиво вы все танцуете, какие вы у нас талантливые ребята. И сегодня хотелось бы поблагодарить вас, уважаемые наши родители, уважаемые наши педагоги, наши ребятишки все, за то, что вы для нас сегодня устроили такой большой праздник. Праздник танца и смеха. Действительно очень приятно, когда наши ребята улыбаются, когда они радуются. И мы видим в них таланты. И эти таланты с каждым годом их становится все больше и больше. Я смотрю вот на эту сцену. Даже эта сцена для нас очень маленькая теперь. Конкурс у нас прошел 2 этапа. На первом этапе конкурса участвовали все дошкольные образовательные учреждения, все 36. А на второй этап конкурса прошли вот сегодня, которые выступали, победители первого этапа. Этот конкурс выступления одаренных детей, любящих танцевать. Мы сегодня стали свидетелями маленького чуда, как наши юные таланты превратились в настоящие звезды. Иң беренче төрле номинацияләрдә җиңү яулыган коллективлар, грамоталар, истәлекле бүләкләр белән тәбрикләнде. Әтәй балалар бакчасы коллективы ел мөлаемлеге, Анаш иң яхшы оригиналь бию, Йонна иң яхшы заманча бию, Югары Яркәйдәге беренче балалар бакчасы коллективы тамашачы сөюе, Түбән Ширкүл елның иң яхшы сюжетлы биюе, Югары Яркәйдәге 4нче бакча иң дәртле үкшә, Түбән Яркәй иң яхшы халык биюе, Ушбахты яшь йылдызчыклар, Базытамак балалар бакчасының биючеләре иң талантлылар номинацияларына ия булды. Ниһаять көтеп алынган минутлар җитте. Иштирак белән Югары Яркәйдәге 2нче балалар бакчасы биючеләре 3нче урынны бүлеште. Иске Күктау белән Югары Яркәйдәге 3нче балалар бакчасы коллективлары 2нче урынны яулады. Үрмәт белән Түбән Яркәйдәге баланы үстерү үзәге биючеләре 1нче урынга лаек булды. Иң югары бүләккә Гран-прига Югары Яркәйдәге 6нчы балалар бакчасының бию коллективы танылды. Биюне сәхнәгә куюда музыка җитәкчесе Ралена Мөхәммәтҗанова күп көчен салган. Безнең районыбызда бүген зур бәйрәм конкурс үтте, җиз үкшә конкурсы. Без балалар белән бик теләп катнаштык бу конкурста һәм җиңү яуладык. Чын күңелдән үзебезнең балалар бакчасы исеменнән отдел образованиега, әтиәниләргә, коллективыма, балаларга зур рәхмәт әйтәсе килә. Шундый матур итеп бәйрәм оештырдылар. Балалар нык теләп катнашалар бу конкурсларда. Конкурслар күбрәк булсын елдан-ел. Быелгы конкурс Башкортстаныбызның 100 еллыгына һәм мәктәпкәчә яшьтәге учреждениянең 100 еллыгына багышланды. Балалар күп төрле биюләр өйрәнгәннәр. Елдан-ел төрле биюләр белән чыгабыз. Балаларның үзләренең мнениеларында сорайбыз инде бию өйрәнгәндә. Алар төрле күнегүләр күрсәтәләр. Шулардан бергә уйлап, менә шул биюләрне бергә салабыз инде балалар белән. Зур рәхмәт әйтәсе килә әтиәниләргә. Алар үзләренең ярдәмнәрен салалар, костюмнар белән ярдәм итәләр. Поддерживать итәләр балаларны. Конкурсны Югары Яркәйдәге 4нче балалар бакчасы хезмәткәрләре җанлы, мавыктыргыч, күңелле итеп алып барды. Гомумән, район балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр бию осталыкларының үз югарылыгында булуын тагы бер кат раслады. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.
уважаемые зрители! Күп милләтле Башкортстан дәүләте бу елны республика булып оештырылуының 100 еллыгын билгели. Башкортстан үзенең бу юбилеен имин, тыныч шартларда 100дән артык милләт халкының үзара дуслыгы һәм татулыгы рухында каршылый. Сегодняшний наш праздник посвящен нашему родному Башкортостану. Сегодня вспомним его историю. Будем говорить и петь о бескрайних просторах, о бесчисленных богатствах, которые нам с вами беречь и приумножать. А самое большое богатство Башкортостана – это его люди. И пусть на твоей земле, Башкортостан, всегда процветает мир и дружба. Кадерле дуслар, Башкортостанның 100 еллыгына багышланган Газиз Туган җирем фестиваль марафоны нигезендә әзерләнгән бәйрәм концертыбызны башлыйбыз. Дорогие друзья, мы начинаем наш концерт, посвященный столетию образования Республики Башкортостан. Яңа номерін алдым әлі бик қызық мәкалә язылған.
yazarlar, ninde yamanlıklar? Mine tırnap karalı. Mine bit fehimli statya okuymalı. Respublikabız bu yılına 100 yıllığın belirliyken. Mine nerse deyip yazganlar. Tınlalı. 1919 yılının 21 fevralinde Times avlunda Kızıl Armiya yağına koşkan başkırt polukları vakilleri siyazında Başkistan hükümeti tüzüldü. Harbi Revolusyon Komiteti tüzüldü. Hükümet sastavına Ahmet Zaki Validov, Mehmet Kan Kullayev, Mullayan Halikov, Yunus Bikbov, Abdullah Eshemov hem başka kürünekli şahıslar ağıza edip söylenar. Hem koralı, bizning tarix nechik boshlangan bida? Bir uylab qarasan, ising ketarlik. 100 yıl. Mine minde әлі Ilish televideniyesi naq şuşu haqda düşürülgen topşuruğuna qaraydim әлі. Şulayma. Qoralı, ideali qaraygalı, birgelep qaraygalı. İdeali. Картага карап йөремде, бер япрак саклы тинем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башкортстаным, илем. Күп милләтле Башкортстан дәүләте быел республика булып оештырылуының 100 еллыгын билдәләй. Был вакыйганың башы илебездәге граждандар хугышының кискен мәлдәренә тап килә. 1919 елның 20 мартында Мәскәүдә Үзәк Совет власы менән Башкорт хөкүмәте арасында Башкортстан Совет автономияһы хакында килешү төзелә. Ошоннан башлана Башкорт автономиялы Совет Социалистик Республикаһының тарихи ел язмаһы. Ошо 100 ел эсендә Башкортстан алдынгы авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать төбәгенә әйләнә. Металлургия, машина эшләү, нефть табу һәм нефть химияһы өлкәләре үсешә. Бөек Ватан һугышы елдарында ла республикабыз халкы хынатмай. Фронтты корал, азык-түлек, кием-халым менән тәэмин итүгә, патриотик рухлы, еңүгә ышанган Башкортстан халкы зур өлеш кертә. Хугышка киткәндәр арасыннан 261 кешенең Советтар Союзы герое исемен алуы ла безнең өчен зур горурлык. Хугыштан һуңгы сорда Башкортстан артабан үсеш кисерә. Ел һайын Башкортстан илгә 3 миллион тонна иген тапшыра. Инде 1990 елның 11 октябрендә Башкортстан Республикаһы Югары Советы үз аулылык турында декларация игълан итеп, яңа сырга башлангыч халына. Бүген Башкортстандың авыл калалары заманга ярашлы төзекләндерелә, бидәлә, кешеләрнең тормыш һәм яшәү шартлары яхшыра. Туган илем, туган ерем, минең Башкортстаным, тыныс булһын, имен булһын, көндәрең һәм ал таңың.
Район яшьтәше булган Маяк гәзите 84 ел эчендә данлы, шанлы юл үтеп, бүген Илешнең алтын ел язмасына, халыкның яраткан басмасына әйләнде. Үткән тарихына күз салсак, ул 1935 елның 12 мартында Җиңү таңы исемендә беренче редактор Шәрәфи Шәймәрданов җитәкчелегендә чыга башлый. Гәзитнең үсеш тарихы районныкыннан аерылгысыз, ул Илештәге барлык вакыйгаларның ел язмасы. Безнең өчен зур горурлык Татарстан, Башкортстан республикаларында киң билгеле шагыйрьләр Роберт Миңнуллин, Ринат Хайри Маякта журналистика серләренә төшенеп каләмен ышлаган. Әйе, үткән 84 ел эчендә гәзит үз йөзен булдырды, үсте. Бүгенге көндә предприятие белән 2009 елдан Рөстәм Хисаметдинов җитәкчелек итеп, коллектив 16 кешене берләштерә. Гомумән, Маяк илешлеләрне туплаучы, яңа эшләргә әйдәүче, яхшы башлангычларга рухландыручы зур көч булып тора.
İpteş Hacimulin. Kimni düşürüyorsun öyle Sinan'da? Ule yazıp. Yok yok, syomka bitti. Общий vid kuralayım. Hazır koyurlar. Şulay desene. Koyalım. Koyayım anne ben senin общий planlarını. Tuk. Bana sakın takı. Bittaş bilmeysin mi? Bu bit iteyden Gülnaz Kabirova. Moyak gazeti laureatı. Dikbatur Zülbaydiler ana. Bilmeyim. Bir de işitkendim yukarıyla senin Gülnaz. şiirlerde yazar. Yani şiirini söyledi. Hatanım yanımda yatkanda da düşke kire kurşu hatanı değil.
Ефердабы, менә табышмак әйтте. Без аның белән, гомумән, хөрмәтле тамашачылар, атна саен бер булса да хәл белешеп, шалтыратышып торабыз. Әгәр сөйләшмәсәк, эшкә нәрсәләр җитмәгән кебек. Табышмакта бик кызык. Һәр ир-атта бар ди. Менә һәр нормаль ир-атта бар ди. Берәүнеке озын, күз алдына китердегез. Икенчесенеке бераз кыскарак була, икенче төрләрнеке. Шуннан мин ярты көн баш ватып йөрдем. Нәрсә икәнен белмичә, җавабы фамилия булды. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәдә үткен каләм остасы, 40 елга якын журналист булып эшләп, хаклы ялдагы ветераныбыз, үзешчән композитор, шагыйрь, җырчы, гомумән шәп кеше Фәрит Фәррах улы Харрасов. Bu şekilde zırlağına kütmegen idin. Nişiktir Mayak'nın Susayı, Respublikanın 100 yıllığın karşılığında biz konsert koymasak, şunda halkını celep etmesek dürüst olmasıydı. Barıbır ötkenlerini eski alsak da ergesi bilen yaşayız. Bugün sizge birinci şiirlerimle takdim edem. Men bizni tavuklarına yoratayıp hatınmaktı köşedeşin. Bu sözlerden soň urakota, boş duende kalgan her işeşin. Elle işini size, elle yürü, olay uylayın, bulay burgalayın. Çünkü minde koysa eteşlenip boşka tavuklarga bargalıyım. Bu sözlerden soň yıkım kaçtı, yoğalttım bir tenen savlakны. Eteş bulup pürşüm tüşkegire, hem bozdıra benim tavukna. Eşşıhlay, irler köngülünde, izgil etme, elle Allah hakkıma. Öz hatınım yanda yatkanda da, düşke gire kurşu hatını. Şolay degeçten hatınım up keledi bagay, aman yamadan cevap yazarga turup keldi. Yüreğimde olan bireugine, Күңгіл ана көптен түшіне, шит хатынлар янда ятканда да, өз хатыным кіре түшіне. Seni uylap, kıyaş bata, seni uylap, odatan, sen de beni yaratasın, men de seni yaratam. Bir-birimizni yaratabız, lekin kişi anlamay. Yenesi de mena seni, yenesi de sena meni yaratırga yaramay. Tigesey de yaramay, mınsay da yaramay, zakımay da yaramay. Hatun ete yaramay. Muhabbet devam ete. Yaramay da karamay. Ай да погадаю, дорогой. Золоти руку. Откуда? Я пенсионер, у меня денег нет. Что, денег совсем нет? Да. А когда будут?
не могу сказать, если пенсию получу, и то может быть. Ничего, сейчас как станцуем, быстро вспомнишь. Смотри-ка, помолодел, что ли? В самом деле, ух ты! Сенмесіз? Что он говорит? Симес? Сам-то Симес. Сенмесіз деймін, қызлар.
Уважаемые дамы и господа, кафе «Отдых» приглашает вас отдохнуть от ежедневной суеты. У нас вы можете с блеском провести любое значимое событие вашей жизни. Свадьбы, юбилеи, корпоративы, выпускные вечера, изысканная кухня, уютный интерьер, высокий уровень сервиса. А еще у нас важная новость для молодых пар, которые планируют свадьбу в 2019 году. Впервые кафе «Отдых» проводит розыгрыш «Свадебное путешествие 2019» совместно с турагентством «Колумб». Молодожены, которые проведут свое свадебное торжество в нашем кафе «Отдых» в течение 2019 года, получат уникальную возможность выиграть сертификат на поездку в свадебное путешествие номиналом 80 тысяч рублей. Пара счастливчиков будет определена специальным приложением в конце года. Не упустите свой шанс, ведь, возможно, именно вам улыбнется удача. Наш адрес – село Верхнеаркеево, улица Комсомольская, 16, дробь 7. «Отдых» ждет вас. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Таковы илишевские новости на сегодня. Мы ненадолго прощаемся с вами. Всего вам доброго!